Забываем про сон и покой, где-то снова тревожный сигнал раздается в ночи и летит сквозь туман и дожди наш патрульный наряд и спасти. Чью-то жизнь мы должны успеть, это долг, это честь. Если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Героями не зовут, это наш повседневный труд. Дни за днями покой и сон мы для вас бережем. Телефон разрывает ночь, вновь кому-то должны помочь. И летит сквозь колючий град наш патрульный наряд. Если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Защищая от бед, если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Hürmetli televizor qarovchilarimiz, bugungi ma'lumotli sahifamizni biz 90 yillik tarixi bo'lgan rayondoshlarimiz yaratib o'qiy turgan Moya gazetasini ham uning kelasi yarti yilga yoziluv kampaniyasi o'zinchaliklarini bag'ishlarmiz. Baribizga da belgili, Moyak eng birinchilardan bo'lib rayon turmushini yoqtirta, aktual masalalarni da eng oldin xalqqa yetkira turgan shinbarlikni usta tasvirlovchi ijodiy ham rasmiy gazeta. Bugungi tugarak ustal сөйләшүендә дә нәкъ менә шуңа укучыларыбызга көн сулышын дөрес һәм төгәл итеп җиткерүгә, басманың киләчәгенә һәм әлбәттә инде газетага язылу барышына тукталырбыз. Үз урыныңны табу һәм укучыларыңны даими саклап килү район басмалары редакция коллективларыннан да зур осталык иҗади эзләнүләр тормыш белән бергә генә түгел, хәтта аннан бер адымга алдарак атлауны да сорый. Бу нәүбәттән 90 еллык тарихлы Маякта һәр язылу кампаниясе алдыннан киң кырлы эшчәнлек җәелдереп җибәрә. Газетаны рекламалауның төрле юллары эзләнелә. Редакциядә даими оештырылган түгәрәк өстәл сөйләшүләренең берсен менә нәкъ шушы мөһим тема басманың бүгенге көн сулышы, үсешендә хәл итәсе проблемалар, алга бурычлар киләсе ярты елга язылу кампаниясе үзенчәлекләренә багышладылар. Анда газета белән даими элемтәдә торган, подписка чорында зур ярдәм күрсәткән райондашлар катнашты.
Rayonda massakүләм мәгълүмат чаралары саны елдан-ел арта. 90 ел дәвамында дөнья күреп килгән барыбызда яраткан Мая газетасы бердән-бер басма булып калса да, төбәгебездә яңа радио һәм телеканалларда оешып тора дип башлады түгәрәк стөл сөйләшүен район советы аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин. Район башлыгы Марсель Шайдуллин тарафыннан мәгълүмат чараларына зур игътибар бирелә. Район газетасына язылу кампаниясе барышы да аның ныклы контролендә. Республикада Мая газетасы иң күп тиражлы район басмаларының берсе булса да, әле тынычлап калырга иртәрәк. Әбүнәчеләрнең тагын да артуын теләр идек. Монда хезмәт коллективларының да активлыкны арттыру сорала. Газета укучыларыбыз белән эшчәнлектә күп кенә проектлар, яңа башлангычлар авторы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы директоры, Мая газетасы баш мөхәррире Фәрхәт Шайхулов газетада, сайтта, социаль шелтәрләрдә төрле категория укучыларыбыз белән үткәрелеп килгән бәйгеләр, почтальоннар белән очрашулар, подписка чорында аларны кызыксындырган чаралар, ярышлар, гомумән почтамт белән үзара хезмәттәшлек, журналистлар белән авылларга ясалган десантлар, газетага язылу мөмкинлекләре хакында сөйләде. Инде республика җитәкчелеге дә менә быел туган телләрне саклау нигезеннән инде тагын да милли матбугатка зур игътибар бирә башлады. Киләсе 2021 елда бигрәк тә туган телләрне саклау елы буларак шушы матбугатыбызны үстерергә план корылды. Инде белгәнегезчә, быел әле безнең Маяк редакциясе үзенең 90 еллыгында билгеләп үтә. Ел дәвамында әлеге уңайдан үзебезнең язылучыларыбыз белән, почтальоннарыбыз белән, укучыларыбыз белән бик матур чаралар үтте. Әлбәттә, подписка чорында район җитәкчелегенең дә спонсорларыбызның да зур ярдәмнәрен тоябыз диде ул. Район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шайдуллин, Дәүләт советы депутаты Рөстәм Нәбиулла улы Мөхәммәдиев һәр язылу кампаниясендә физик мөмкинлекләре шикле, авыр тормыш хәлендә калган йөзләгән райондашларыбызга Мая газетасы яздырып бүләк ясыйлар. Ел саен әбүнәчеләребез арасында бәйге үткәреп, санаторийга юллама һәм кыйммәтле бүләкләр оту мөмкинлеге биргән иганәчеләребезгә дә бик рәхмәтлебез. Соңгы елларда газетага язылуның укучыларыбызга уңайлы һәм отышлы алымнарын эзләнәбез. Менә бу кампаниядә дә почта аша язылудан тыш, шәһәрдәге һәм авыллардагы альтернатив пунктларда редакциянең үзенә килеп тә язылырга була. Почтамт начальнигы Разида Жәләева быелгы подписка барышын соннарда чагылдырды, проблемаларны да ассызыклады. Безнең төп эш почтальоннар аркылы бара. Төп эш почтальон аркылы, почтальоннар үй буенча йөриләр, алар үзләренең подписчикларын беләләр. Шуның өчен алдан кирип, сөйләшеп, кеше белән киңәшләшеп, кайчан кирергә, кайчан эшсезрак хаклар була, кайчан скидкалар була, шуннан алдан сөйләшеп, почтальоннар шулай итеп эшлиләр. Кайбер авылларда почтальоннар белән кытлык туып, инде бу мәсьәлә хәл ителеп килә. Ул укучыларыбызның газетаны тарату, почта тартмалары белән бәйле һәм башка күп санлы сорауларына да җаваплар бирде. Сер түгел, газетабызны иң күп укучылар өлкән яшьтәгеләр. Сөйләшүдә катнашкан район ветераннар совет рәисе үзе дә гомере буе Маякның актив хәбәрчесе булган Миргасим Кәримов басманың эштәлегенә кагылышлы фикерләр белән уртаклашты. Эшлекле тәкъдимнәрен җиткерде. Пенсионерлар укый. Маягыбыз бүгенгесекендә шул чаклы яхшы. Менә бу эш ел эчендә Маягыбызның эше дә, тышы да, үзе дә үзгәрде. Уңаякка. Һәр елны Маякка иң күп яздыручы Татмедиа оештырган бәйгеләрдә дә җиңүләр яулаган почтальон Айгөл Кабычкинаның, Актүбәдәге альтернатив пункт җитәкчесе китапханә мөдире Светлана Рахинаның тәҗрибәсе игътибарга лаек, эшләре дә күркәм. Аларның чыгышлары эчтәлекле, мавыктыргыч булды. Әлбәттә, түгәрәк стөл сөйләшүе бик күп үзенчәлекле якларны, әле кул җитмәгән мөмкинлекләрне дә ачты. Анда җиткерелгән тәкъдимнәрне әлбәттә эшчәнлектә һичшиксез кулланырбыз. Проблемаларны хәл итү юлларын бергәләп эзләү үз нәтиҗәләрен бирер дигән өметтә калды катнашучылар. Безнең бу Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елны 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар.
һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да азнакайыбызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең азнакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживать-тәләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, крәсегә килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда өйдә җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияләрне безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләреңне алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда малларыбыз да бик күп, сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Без менә шушы девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шашында кереп, әйберләрне алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз, рәхим итегез. Безнең Хаят кибетендә ул урнашкан Азнакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы Хаят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Добрый день, уважаемые ознакаевцы. Эпидемиологическая обстановка в нашем районе характеризуется как напряженная и неоднозначная. Мы отмечаем снижение заболеваемости такими традиционными для нашей территории инфекциями, как геморрагическая лихорадка с почечным синдромом в 4 раза, салмонеллезная инфекция в 3,5 раза, острая кишечная инфекция в 2,5 раза. Но вместе с тем отмечается трехкратное повышение заболеваемости по внебольничным пневмониям. Не исключаем, что данная ситуация будет усугубляться еще и сезонным острыми респираторными инфекциями и гриппом. Поэтому на первый план, уважаемые ознакаевцы, выходят противоэпидемические и профилактические мероприятия. Их все мы прекрасно знаем. Это соблюдение масочного режима в местах скопления людей, на транспорте, и помещениях. Это обработка рук антисептиками, проветривание помещений в жилых домах, на рабочем месте. Это социальная дистанция 1,5-2 метра. И, конечно же, необходимо воздержаться от посещения мест массового скопления людей, особенно лицам старше 65 лет. Прививочная кампания у нас идет в своей активной фазе. Она у нас проводится с сентября по ноябрь. В районе у нас подлежат прививкам более 36 тысяч человек. В настоящий момент у нас привито порядка 45% населения. Среди родительского сообщества и в социальных сетях
бытует негативное мнение о вреде прививок из-за их возможных осложнений. Согласен, осложнения могут быть в виде незначительного подъема температуры, сыпи на теле или недомогания, но они кратковременны и ничтожны по сравнению с теми осложнениями, которые могут вызывать непосредственно сам грипп со стороны органов и систем человека. Уважаемые ознакаевцы, настоятельно рекомендую соблюдать озвученные выше меры профилактики. Только соблюдая эти меры профилактики, мы сможем с вами добиться снижения инфекционных заболеваний. Есть хорошая поговорка: унция профилактики стоит тонны лечения. Будьте здоровы, уважаемые ознакаевцы. Спасибо за внимание. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов-стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», второй этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Chery Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Chery и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Chery Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Chery Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто», рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67.
Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99 006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес: улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.